Көрнекле җырчы Флюра Сулейманова 70-нче елларда Казакстанда булган вакытта бу җырны казак телендә ишетә һәм аның гаҗәеп матур истәлекле сүзләренә таң калып, тирән мәгънәле сүзләренә таң гаҗәпләнеп, бу җырны татар теленә тәрҗемә итәргә була. Нәтиҗәдә гаҗәеп матур җыр барлыкка килә. Тәрҗемә эшендә Гөлшат Зәйнәшева һәм Усман Ахмаджанов ярдәм итә һәм әлеге җырны бергәләп башкарыйк әле сезнең белән. Казакстан авторлары Гафу Хәербеков сүзләре, Шәмши Хулдаяков музыкасы, Усман Ахмаджанов һәм Гөлшат Зәйнәшева тәрҗемәсендәге әлеге җырны башкарабыз дигән әле авыл тамашачысы белән әниемә. Yes,
Рәхәтме? Рәхәтме? Рәхәт икәнме? Рәхәт.